Юлыбыз төшкән җирләрнең гүзәллегенә сокланып йөрү, аны сезгә дә җиткерү күркәм гамәлдер. Чөнки безнең өчен чит булган әлеге җирләрдә халкыбыз яши. Без Австрияның баш каласы Венада. Кеше исеменең аңлатмасы булган кебек, төрле калаларның атамасында зур тарих ята. Билгеле анда татар изе дә бар. Гаҗәеп зур тарихлы Вена каласы белән билгеле монда безнең монда яшәүче милләттәшләребез таныштыра. Һәм инде билгеле алар белән бу матур, гүзәл калада сәяхәт кылу үзе бер гомер. Вена шәһәре Австриянең көнчыгышында Дунай елгасы ярында урнашкан. 60 чакрымнан Словакия һәм Венгрия шикләре. Вена аркылы Дунай, Вена елгалары ага. Тарих башы безнең эраның 1нче гасыр уртасына туры килә. Шәһәрнең борынгы өлеше 2001 елда ЮНЕСКО тарафыннан мәдәни мирас исемлегенә кертелә. Венада гаҗәеп зур тарихлы биналар бихисап. Менә хәзер без император йортына якынаябыз. Аның биләмәсендә 19 зур корылма. Хәзер без Венада, аргамда Хофбург. Мин һәммә татарларга сәлам әйтмәкче идем. И рәхмәтләр телевидениегә Новый век. Менә шушы урында туктап милләттәшебез Альбина Якупова белән якынрак танышырга булдык. Аның бик җаваплы һөнәре, язмышы кызыклы тоелды безгә. Эшлим ОБСЕның секретариатында, программный менеджер минем должности. Монарда бу бинада, мин әйтсәм, бу исторический бина. Зур-зур мәҗлесләр үткәзелә. Совет министров ОБСЕны основной мәҗлесе һәр четверг үткәзелә. Бөтен элчиләр 57 илдән. Бездә шундый организация без. У нас 57 стран участников ОБСЕ, которые постоянные участники ОБСЕ, и 11 партнеров по сотрудничеству. То есть все наши решения принимаются имеют такую политически обязательную силу. То есть ежегодно у нас в конце совещания министров иностранных дел. Мы работаем в 3 измерениях. Это военно-политическое измерение, экономики и окружающей среды, и мы говорим человеческое измерение или по-другому гуманитарное. То есть я работаю в военно-политическом измерении, то есть в департаменте по противодействию транснациональным угрозам. То есть занимаюсь вопросами, связанными с охраной границ и пограничного режима во всех государствах ОБСЕ. Яшермибез. Без үзебезнең әлеге бинада булуыбыз, Европада иминлекне һәм хезмәттәшлекне саклаучы оешмада хезмәт итүче милләттәшебез Альбина Якупова белән горурландык. Ә инде Татарстан белән булган элемтәләргә килгәндә, Татарстан белән элемтә без бар. Бу ел президент Минниханов Венада булган и бөтен татарларны җыйды. Встречадан соң мин Казан университетка бардым, и лекция укырга. И это был мой первый визит в этом качестве. Альбина безнең оешмада зур эш алып бара. Шуңа күрә без менә аның Казанда лекциялар укуы ул безгә бик мөһим иде. Бөтен дөнья татарлар конгрессы ярдәм итте шушы элемтәләрне ныгытырга. Европа альянсы татарлары белән эшләүебез дә моңа зур ярдәм бирә. Без татарлар мондагы татарлар белән генә түгел, бөтен дөнья татарлары белән очрашмасак та хәзер элемтәдә торабыз. Елдан ел яшәү, бизнес алып бару уңайлыгы һәм башка халыкара рейтинглары буенча алдынгылар исемлегенә керүче калада милләттәшләребез үз урыннарын табып гомер итәләр. Дөньядагы һәр илнең үз йөзе бар. Хәзер без Австрияның баш каласы Венада, аның нәкъ үзәгендә. Менә әлеге мәйдан изге Стефан Чиркәве мәйданы дип атала. Изге Стефан Чиркәве 1137 елга карый. Беләсезме, шундый кызыклы мәгълүмат. Сугыш вакытында Вена шәһәренең менә бу үзәге бөтенләй җимерелеп беткән. Әлеге чиркәүнең бер ташы да төшмәгән. Гаҗәп.
1945 елдан соң авырырак булган билгеле, янгыннан сакланып кала алмаган. Бу хакта озак сөйләргә була. Иң мөһиме, ул Австрия баш каласы Венаның символы булып кала бирә. Бу илдә яшәүче милләттәшләребез торган җирләренең тарихы белән кызыксына, аны яхшы белә. Без дә читкә китмичә сүзебезне шуннан башларга булдык. Инде дәвам итик. Венада мәчет тә бар. Biz namaz vaqtına туры килдек, эшкә үтмәдек. Ә инде 1996 елдан Лондон, Будапешт кебек калаларда зур компанияларда хезмәт иткән татар егете Шәүкәт Габделбарый улы Мингалиев белән очрашуга киттек. Инде 15 ел Венада яши һәм эшли ул. Я сам из Ташкента, поэтому с удовольствием ездим туда. Вот, всяческим образом стимулируем своих детей, чтобы они ездили. Почему? Потому что каждый человек должен знать, где их корни. Вот, каждый человек, как мне представляется, должен, особенно это относится к детям, знать, кто их дедушки, бабушки, потому что именно через них передается эта культура, передается понимание, что ты относишься вот к этой стране и относишься не только как бы по паспорту, а по душе. Тамырларга кирип кеткәч, чынлап та безнең Мединә Ташкентта илгелектән татарлар барган менә белем бирер өчен, башка милләтләргә укытыр өчен. Сезнең әти-әниләрегез шунда туганмы, кайсы яктан чыккан һәм алар ни өчен Ташкентта? У меня папа с мамой родились Мама родилась недалеко от Уфы, вот, а папа родился в Самарканде уже. Вот, соответственно, причина, по которой мои, скажем так, прабабушки и дедушки там оказались, они разные, но основная именно та, о которой вы говорите, потому что у меня папа занимался ядерной физикой, мама занималась высшей математикой, преподавала 40 с лишним лет в университете в Ташкентском государственном, поэтому это вот именно та причина, по которой вы ее абсолютно правильно озвучили. Билгеле, һәр халыкның үз гадәте, үз холкы, безнең татарлар алар бармы башкача. Менә шул сезнең татар булуыгыз менә мондагы эшкә ярдәм итәме? Являясь выходцем, допустим, или чувствуя себя татарином, выходцем из, допустим, Средней Азии, это добавляет некий элемент гибкости, что ли. И нас всегда, или меня родители всегда учили, говорили, нужно быть терпеливым. Здесь народ очень дружелюбный по отношению к людям в беде, в нужде. Вот это тоже, как бы, наверное, перекликается с тем, как нас воспитывали, потому что меня всегда воспитывали, что соседям, друзьям, родственникам и просто посторонним нужно всегда помогать. И вот это вот, наверное, то качество, которое так или иначе объединяет, допустим, меня и, соответственно, граждан этой страны. Шәүкәт Габделбарый улы хатыны Фәридә белән балаларына шундый ук тәрбия бирергә омтыла. Бу очракта иң якын кешебез әниебез ярдәмгә килә ди ул. Ел сайын балаларын ял вакытында Үзбәкстанга әбиләре янына җибәрәләр икән. Казанда 2016 елның 7-9 декабрь көннәрендә Бөтендөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумын уздырды. Шәүкәт Габделбарый улы анда катнаша. Ул беренче тапкыр Казанда була. У меня поездка в Казань, это моя историческая родина. Я много о стране слышал, или о республике слышал, потому что в Москве я бываю часто. Но могу сказать, что все очень понравилось. Вот, и надо обязательно, но уже летом съездить, уже со всей семьей, все вместе поедем. Так что вот так. Билгеле, ул көннәрнең истәлекләре озакка сакланыр ди ул. Хөрмәтле татарлар, хаммагызны и хаммабызны исәнлек, саулык, бәхетлек телим, бергә булыйк. Вена буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хәзер без иң үзәк Грабен урамында, монда элек-электән кибетләр булган. Бүген дә шулай. 1970 елдан ул Җәяүлеләр урамы. Һәрбер баш калада үзәк сәгатьләр була. Менә Вена каласында ул Анкер. Инде аның атамасы аны иҗат иткән рәссамның исеменнән алынган. Әле ул сәгать кенә түгел, күпер ролында үти. Һәр сәгать сайын менә әлеге сыннар урыннарыннан күчә.
Баш кала тарихын калдырып торыйк та Венада яшәүче татарлар тормышына күчик әле. Менә әлеге йорт шулай ук бик зур тарихлы, тик бүген сүз аның турында түгел, анда яшәүче татар гаиләсе Овчинниковлар хакында булачак. Гаилә хуҗасы Наил чыгышы белән Оренбург өлкәсеннән хәрби хезмәттән соң эшкуарлык белән шөгыльләнә башлый. Австрия һәм Россия арасында инде 10 елдан артык элемтәдә хезмәт итә. Бу көнне ул өйдә юк иде. 3 балалы гаиләнең 14 яшьлек Әмир дә спорт ярышында булып чыкты. Тик гаиләдәге мөхитне аңлар өчен күп кирәкми бит. Танышу тамырдан башлана. Мин Ознакай шәһәрендә тудым. 5нче мәктәптә укыдым мин. Минем әни укытучы. 40 ел укытучы булып эшләде. Эльвира Нуриевна Хазиахметова. Бу урында туктап Ознакай районы гомумән Татарстанда хезмәте белән лаеклы урын алып торган кеше Эльвира Нури кызы Хазиахметова хакында тулырак җиткерү дөрес булыр. Хезмәт ветераны, РСФСРның халык мәгарифе отличнигы Эльвира Нуриевнаны без тарих укытучысы, Татарстанның Ознакай районы мәгариф бүлеге җитәкчесе, ятим балалар йорты директоры буларак беләбез. Иң мөһиме үзенең 2 баласы һәм бик күп кыскасы дөнья буйлап үз юлларын тапкан, зур дәрәҗәләргә ирешкән укучылары аркылы беләбез һәм яратабыз без аны. Эльвира Нури кызы Хазиахметова бүгенге көндә Казанда яши. Менә аның тырышлыгы, үҗәтлеге, акылы, тыйнаклыгы балалары оныкларына күчкән. Минем әни бик зур хөрмәтле кеше. Ул бик күп ярдәм итте күп кешегә. Безгә мин уйлыйм, безгә безнең әни дөрес юл күрсәтте, дөрес юл бирде. Наил белән гаиләнең олы уллары Әхмәт спорт белән шөгыльләнә. Бүген йөзү буенча тренер. Әмир дә йөзә, карате буенча 4 тапкыр чемпион калган, музыка белән шөгыльләнә. Кызлары Әминә бар яклап килгән, бигрәк тә рәсем сәнгатенә тартыла. Дөрес, кош оясында ни күрсә, очканда шуны кыла ди татар халык мәкале. Балаларыгызның нинди булуын телисез? Мин телим, минем балаларым шин булсыннар. Шин кеше булсыннар. Бу тормышта үз юлын тапсыннар. Чит илдә татар булып яшәү бик җиңел түгел. Минем балада без ураза бәйрәмләрен үткәрәбез. Мин һәр ел буе әбиләрне җыям, ашка, сәдәкә таратабыз. Буланы чакыра. Татар мулла Марат исемле таныштым, ул Зальцбургта яши. Һәр вакыт мин улларымга әйтәм, сез татар кызларына өйләнергә тиеш. Чит илдә хезмәт итәр өчен аларның дәүләт телен белү мөһим. Раилә һөнәре буенча юрист. Киләчәктә ул бу илдә юрист дипломын раслап, хезмәтен дәвам итәргә ниятли. Австрия баш каласы Венаның нәкъ үзәгендә совет солдатларына багышланган һәйкәл тора. Чынлап та бу каланы азат итер өчен безнең ил солдатлары бик күп кан түккән. Билгеле инде алар арасында татарлар да бик күп. Бер 1955 елда совет гаскәрләре моннан чыгып киткәннәр инде. Әмма чыгып киткәндә алар бер килешү төзегәннәр. Менә монда булган бөтен каберлекләр, бу һәйкәл, бөтен һәйкәлләр, менә фашистлардан азат итүгә багышланган бөтен һәйкәлләр бик җыйнак рәвештә тотылырга тиеш дигәннәр. Һәм шул бу кагыйдә әлбәттә бу килешү һаман да әле көчтә кала. Шуңа күрә безнең бөтен каберлекләр бик җыелган. Күңелгә хуш килгән гамәл. Билгеле моның өчен безнең милләттәшләребез дә күп көч куя. Австриядә яшәүче татарлар белән булган һәр очрашуыбыз Вена каласы буйлап сәяхәттән башлана. Чөнки гаҗәеп гүзәл, бай тарихлы кала. Һәм анда гомер итүче милләттәшләребез моңа аерым басым ясый. Очень удобный город, очень удобный транспорт, старинные здания, много туристов, очень много интересных людей. Татары мы встречаемся раз в неделю, стараемся не пропускать. У нас идет урок татарского языка, и между
уроками, между упражнениями мы общаемся. Менә без дә әлеге дәрестә катнашырга булдык. Экскурсия әйбәт үттеме? Әйбәт үтте. Тарихи урыннар күрдем. Матур Венаны күрсәттегез алай кунакларга инде. Шулай әңгәмә рәвешендә бара монда татар теле. Без үзебез турында бүген сөйлибез. Хәзер әйтеп бирәбез. Сез каян килдегез? Ничек кая яшисез? Ни эшлисез? Исемнәрмесез? Минем исем Эльвира. Мин тудым һәм үстем Ульяновск шәһәрендә. Анда ук инде университетны бетердем. Математик-программист булып кызыл дипломны алдым. Венага килдем. Иң баштан уку өчен. Икенче университетны бетергәч, эшкә урнаштым, Аллага шөкер. Аннан шулай ук инде Австрияда калдым. Мин Мәскәүдә тудым. Әтием Татарстаннан, әни Нижгар татарларыннан. Мин һөнәр буенча француз теле укытучы. Без 5 ел элек Венада килдек. Мин директор балалар бакчасында эшлим. Әйе, алар әле ана телен укуны башлаган гына, һәм аның дәресләре менә әлеге татар гаиләсе ачкан балалар бакчасында уздырыла. Узган елда без Австрияда татарлар белән бик күп чаралар үткәрдек. Менә бу ел татар телен укыга башладык. Менә мин бик шат бездә Рива апа булган өчен безгә ул бик ярдәм итә. Менә шулай Венада гомер итүче милләттәшләребез 2 ай эчендә өйрәнгәннәрен безгә җиткерергә тырыштылар. Чын бу куанычлы күренеш. Аларның милли рухлары уянган. Ә бит араларында яшьләр күп. Мин моңа кадәр француз телен укыттым, немец телен укыттым. Әмма тәҗрибә инде ул тәҗрибә. Һәр тел укытканда да аның ысулларын куллану мөмкин. Нинди китаплар буенча шөгыльләнәсез? Менә безнең китабыбыз татарча сөйләшик. Бу эш телдә сөйләшкән кешеләр өчен кулланыла. Моны безгә конгресс, бөтен дөнья татарлар конгрессыннан бирделәр. Китап буенча эшләү бик рәхәт. Хәзерге вакытта чит илләргә милләттәшләребез күбрәк хезмәт юлыннан китә. Венада яшәүче татарлар искәрмә түгел. Минем исемем Алина Шмедеке. Мин Казахстанда тудым, хәзер Венада яшим. Бу бинага мин T-Mobile фирмасында newsletter редакторы булып эшлим. Безгә Алинаның йога дәресләре бирүе, 3 бала анасы булуы сокландырды. Ул татар мөхитендә сирәк була, ә менә кан тартмаса җан тарта дигән кебек, соңгы елларда ана теленә гырыф-гадәтләре безгә якыная башлаган икән. Бу ел татар теле арана башладым. Бу чит илләрдә гомер итүче бик күп милләттәшләребездә күзәтелә. Чөнки милләтеңне танып яшәү бәхетле хисләр дәрәҗә өсти. Моны аңлап алган халкыбыз күп тырышлык куя. Ана телен өйрәнү беренче урында. Аны төрле ысуллар белән тормышка ашыралар. Менә Венада гомер итүче татарлар ана теле дәресләрендә уздыра, бер гаилә йортына җыелып, Татарстан бүләк иткән караокега кушылып җырлый да. Без очрашканда без үзебезне үз гаиләбездә утырган кебек хис итәбез. Безнең бу бик зур тату гаилә. Монда килеп, мин рәхәтләнеп, әз булса да татарча сөйләшә алам. Шуның өчен душу греет эти встречи в первую очередь. Бу көнне безнең милләттәшләребез белән очрашу урыны Гөлнара Якуповаларның ие булды. Алар ире белән Мәскәүдә укыганда танышканнар. 10 ел гомер итәләр. 2 кызлары Рената, Камила бик яратып татар җырларын башкара икән. Я изучал много в университете про татарский народ и понял, что есть история и культурный, и что есть сейчас большое
народ, большая традиция, и это очень важно. Мы отправляем детей к моим родителям в деревню каждое лето, чтобы они напитывались этим, общались и знали семью свою, знали песни. Очень важно. Данияр һәм Лилияна Сөләймановлар чыгышлары белән Казакъстаннан, Кытай чигендә урнашкан данлыклы татар авылы Ләпсидан. Австриягә алар эш буенча килгән. Мирас оешмасында булулары белән бик бәхетле. Хәзер инде алар бәлки туган ил мөхитеннән еракта булгангадыр, ана теленә, гырыф-гадәтләре безгә ныграк якыная башлаганнар. Сагыну хисен беркем дә тиз генә бетерә алмый шул. Бик зур сәлам. Үзегез әниемне, әтиемне. Мы всех очень любим. Наша мама очень смотрит татарский канал. ТНВ у нее с утра до вечера, в общем. Может быть, она нас увидит, и мы ей передаем большой привет. Мы говорим: Аня, мы тебя очень любим. Здесь испытываю тоску по близким, конечно. Мне не хватает родителей, братьев, сестер. У нас очень большая семья. И этот анклав, этот островок дает мне как кислород здесь определенное счастье. Я хотел бы отметить, что последние 2-3 года я очень чувствую медийную и культурную поддержку татарского языка, татарской культуры. И, честно говоря, я очень этому рад. Это как-то вот и в интернете чувствуется, и учебники вот нам прислали, здесь спасибо. И в Инстаграме я вижу всякие мероприятия, здесь в Европе происходят, и в Германии, и в Польше я видел, и в Прибалтике. Татары как-то собираются, я прям чувствую, какая-то приятная волна идет. Я это честно, искренне чувствую. Без дә горурланабыз, алар артыннан дөнья гизәбез. Шулай итеп, милләтебезне танытабыз. Без Венада. Гаҗәеп гүзәл йортлары, бик кунакчыл халкы белән җәлеп итүче шәһәр буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Билгеле милләттәшләребез безне иң кызыклы туристлар яратып йөрүче урамнардан уздыра. Менә ул туристларның иң яраткан урамы, дөресрәге мәйданы, Михаил мәйданы. Бу император йорты алдында урнашкан. Һәм инде һәр вакыт монда төрле ярминкәләр булган. Бүгенге көндә менә шушындый җигүле атлар тукталышы. Һәм инде туристлар рәхәтләнеп аларга утырып, бөтен шәһәр буйлап сәяхәт кыла алалар. Welcome in Vienna. Woo! Be on my next tour. Hello. Европа илләре менә шушындый бик тар тыкрыклы урамнары белән дә кызыклы. Хәзер без менә Вена шәһәренең дә иң тар урамнарының берсеннән барабыз. Аның озынлыгы берничә чакрым, ә инде киңлеге 2 метр. Австрияның һава торышы бик үзенчәлекле. Менә хәзер кыш һава бик дымлы һәм кинәт суык була башлый. Ә инде менә шушындый мич алдында җылы өйдә бөтенләй башка мөхит. Без бүген бик кызыклы гаиләдә кунакта һәм монда Венадагы милли ризыклар хакында сөйләячәкбез. Бездә Венада инде иң мөһиме Венер шницель дип атала. Венер шницель ул инде анда аны бик зур иттереп сугып аны эшлиләр дә, аннары шуны помфрит белән бирәләр. Ә без бүген инде Татарстан кунакларын башка ризык белән сыйларга булдык. Бу безнең кес шпецле. Бу кес шпецле Австриянең көнбатышыннан килә. Аны эшлиләр бик камыр, бу инде бераз татар умачына ошаган. Бу ризыкка камыр эшлиләр, камырга бик күп йомырка салалар. Аннары шунда он белән, аны бик миксер белән бик каты шунда булгырга кирәк. Умач була. Аңа суганны кирәк әзерләргә электән. Аны әйбәт кенә матур иттереп кыздырырга. Аннары инде аңа шундый сырын уалар. Һәм аны булай ниләр слойлап куялар. Ул бик кайнар булырга тиеш. Һәм менә 2 кашык белән алып салалар. Шуны инде шулай салалар, әйе. Дөрес, аларча ул кес шпецле. Ә безгә килгәндә, менә ышанап та ул нәк умач тәмендә бер генә нәрсә монда кызган суган һәм сырның үзгә тәме килеп тора.
Вена шәһәрендә узган сәяхәтебезне менә шушындай искиткеч матур бизәлгән урамда төгәллибез. Һәр сәяхәтебездән без аерым бер хисләр төенчеген алып кайтабыз. Аны чишеп, булдыра алганча сезгә җиткерәбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Тарихи ватаннарыннан еракларда гомер итүче милләттәшләребез көтә, сагына, онытмый, саклый. Рәхмәт сиңа, халкым.